Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Бүген районда бер юлы берничә патриотик чара узды. Алар арасында бөек җиңүнең 79 еллыгына багышланган митингларда. Разведкада тел белән чыккан вакытта алар опять дошман засадасына эләгәләр. 8 кешедән алар всего 2-се генә чыгалар. Әти анда калак сөягән калдыра. Ранин булып, барыбер мине алып кайталар. Языкны. Район башлыгы иртәгә Ленин мәйданына чакыра. Шәһәребез халкын нинди программа көтә? Ознакайда Бөек Ватан сугышының соңгы терек каһарманын тәбрикләделәр. Гайнуллаһи Аюпов яшәгән йорт янында аңа зур ихтирам күрсәтелә. Бер минутлык тынлык, концерт һәм кыр кухнясы. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 79 еллыгы алдыннан Түбән Мактамада бер юлы берничә патриотик чара үтте. Бистә халкы һәм кунаклар, мәктәп укучылары һәм балалар бакчаларыннан балалар сугышта һәлак булган геройларны искә алып, ветераннарга һәм тыл хезмәтчәннәренә рәхмәт сүзләрен белдерделәр. Сүз Алсу Нуриева. 9 мая – это символ героизма. Ватанны саклаучылар мемориалы янында туган илен яклап үз гомерләрен биргән һәм авыр сугыштан җиңү белән кайткан кешеләр турында истәлекне хөрмәтләп саклаучылар җыелды. Үз чыгышында Түбән Мактама бистәсе җитәкчесе Вячеслав Сенин бөек җиңү турындагы истәлек илебез кешеләренең шәхси тарихларында мәңге яшәячәген һәм буыннан буынга тапшырылачагын билгеләп үтте. Праздник это 9 мая. 9 май бәйрәме ул безнең ил өчен иң мөһим бәйрәмнәрнең берсе. Без аны үткәрдек һәм алга таба да шулай үткәрәчәкбез. Безнең бабаларыбыз, әбиләребез, тыл хезмәткәрләре алар бу җиңүне үз гомерләре исәбенә безгә бүләк иттеләр. Без моны оныта алмыйбыз. Можем это забыть. Алган кунаклар да тәбрикләү сүзләре белән чыгыш ясады. Тарихны саклау, совет гаскәрләренең батырлыгын һәм үҗәтлеген истә тоту безнең бурычыбыз икәнен билгеләп үттеләр. Это очень серьезный, важный. Безнең ил өчен бу бик җитди һәм мөһим бәйрәм. Аны җырдагы кебек күз яшьләре белән каршы алабыз. Бездә мөгаен бу сугышта туганнарын югалтмаган гаилә юктыр да. Шуңа бөтен ил белән аны үткәрәбез. Наверное, в этой стране нет семьи, которая бы не потеряла своего родственника в этой войне. Дәһшәтле сугыш елларында яу кырында башларын салган туган якка кайткач вафат булган батырларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Шуннан соң митингта катнашучылар мемориалга чәчәкләр салды. Әлфис Гыйләшевнең сугышта әтисе катнаша. Сәгадәт абый исән булса, аңа быел 100 яшь тулган булыр иде. 1942 елда ул сугышка китә, 1945 елның январында инвалид булып кайта. Башта ул Сталинград сугышында разведкада батырларча хезмәт итә, дошманның пулемет ноктасын шартлата. Үзе дә шул вакытта имгәнә һәм госпитальгә эләгә. 8 ай госпитальдә була. 8 айдан соң яңадан нигә Курск сугышына эләгә. И аннары Польша границасына килеп җитәрәк, хәзер нигән белмим, ниндидер авыл янында разведкада тел белән чыккан вакытта алар опять дошман засадасына эләгәләр. 8 кешедән алар всего 2-се генә чыгалар. Әти анда калак сөягән калдыра. Ранин булып, барыбер мине алып кайталар. Языкны. Бәйрәм митинги мәдәният йортында концерт белән дәвам итте. Анда Түбән Мактама бистәсенең иҗади коллективлары һәм мәктәп укучылары катнашты. Артистлар барысына да таныш сугыш җырларын башкарды. Шулай кунакларны башка иҗади номерлар белән сөендерде. Товарищ старшина, 1-й и 2-й отделение, 3-й взводы, 5-й роты, отдельно с НИТом, пулеметом, батальоном прибыли в ваше распоряжение для охраны объектов. Докладывает сержант Исанин. Так, слушай мою команду. Из расположения без моего слова ни ногой. Даже по ягоды, товарищ старшина? Отставить шуточки. Биредә традицион рәвештә кыр кухнясы да оештырылган иде. Сугыш вакытында аның килүе солдатларга көч һәм ышаныч бирә торган булган. Ә бүген ул шул чорның символы булып тора. Сегодня очень вкусная каша получилась у нас. Алсу Нуриева, Рамиль Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бүйік Ватан соғышының тірі шахитларын бүгін Ямаши ауылында да иске алдылар. Тантаналы шараны Рәдифа Нығманова көріп қайтты. Бүйік жеңу күнін қаршы алған күнлерде Әлмәт районының ауыл жиреклерінде де жеңу күніне бағышланған тантаналы шаралар уза. Бүгін мисал үшін Ямаши ауылы жерлегінде Бүйік Ватан соғышында хәләк болған қаһарманнарны қайтып илне тигезгән батырларны әлбәттә инде тыл хезмәтчәннәре рәхмәт белән искә алалар. Поздравляю вас от всей души с праздником Великой Победы. Ауылның тыныш иртәсенә бераз соғыш өстеп, үткәннәрдә калган дәһшәтле елларны искә төшереп, сугыш еллары җырлары яңгырый. Менә коелырга торган яңгыр да тулып ташыган кеше күңеле кебек. Мәдәният йорты фойесында исә сугышка китеп җиңү өчен аяусыз көрәшкән 700 артык сугышчыны 1945 елның 9 май иртәсен төнне көнгә ялгап якынайткан тыл хезмәтчәннәрен искә алалар. Җиңү көненә багышланган митинг катнашучыларының күпчелеге мәктәп укучылары. Алар каршында Бөек Ватан сугышын укучылар сыман ишетеп кенә белгән өлкән авылдашлары чыгыш ясый. Бүген авылда сугыш ветераннары инде калмаган. Хатирәләрне сугыш чоры балалары гына саклый һәм яңа буынга тапшыра. Нет в России ни дома, ни хаты, где б не глянул на вас со стены молодыми глазами солдата, окрыляющий подвиг войны. Конечно же, ямашинцы в годы Великой Отечественной войны не остались. Әлбәттә, Ямаши авылы халкы да сугыштан читтә кала алмаган. 700 артык кеше фронтка чакырылып, аларның 308-е һәлак булган. Алар Ленинградны азат итүдә дә, Сталинград сугышында да, Мәскәү өчен барган бәрелешләрдә дә, Берлинны алуда да катнашалар. Москву и во время взятия Берлина. Хәлак булучылар мәрхүмнәрне 1 минутлык белән искә алгач, Ямаши авылы халкы һәйкәл янына юнәлде. Алар каһарман якташларын данын мәңгеләштерүче мемориалга чәчәкләр салды. Митингка килә алмый калган сугыш чоры балаларына авыл халкы җитәкчелеге бүләкләр дә әзерләгән иде. Тантанадан соң аларны өйләренә илтеп бирделәр. Николай Гурч, добрый день. Добрый день. Разрешите вас поздравить с наступающим праздником. Николай Никифоркин җиңүне 7 яшендә каршылый. Бу вакытта инде кул арасына керә башлаган авыл малаен ат җигүгә куша торган булганнар. Шулай итеп, гомер буе авыл хуҗалыгында эшләп та кала ул. Бухгалтерда, зоотехникта, колхоз рәисе дә, авыл советы җитәкчесе дә булып эшләргә туры килә үзенә. Шуңа күрә хезмәт ветеранының теләкләре дә ватан белән бәйле. Во-первых, что пожелать? Пожелать, во-первых, надо, чтобы спокойно было в стране. Здоровья, счастья, ну и самое главное, чтобы верили в нашу страну. Рәдифа Нығманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Җиңү көненә багышланган чараларның төп өлеше калабызда иртәгә 9 май көнне узачак. Бу хакта үзенең социаль челтәрләрендәге аккаунтында узган туры эфирында район башлыгы Тимур Нагуманов җентекләбрәк сөйләде. Эфир кунагы район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Светлана Лаптева. Начинаем эфир. Туры эфир барышында район башлыгы Тимур Нагуманов социаль учреждениеләргә җылылык бирү карары кабул ителгәнен хәбәр итте. Үзәк Казаннар инде туктатылган пландагы ремонт эшләренә әзерлек бара. Шуңа күрә системаны эшләтеп җибәрү өчен технологик әзерлек кирәклегенә басым ясады ул. Шул ук вакытта янгын куркынычсызлыгы техникасын бузмаска да чакырды. 14 майда әти-әниләр сейшәмбесендә өстәмә автобуслар эше оештырылачагын да хәбәр итте. Бу көнне 5 һәм 7 номерлы зияратларга әлмәтлеләр автовокзал тукталышыннан кузгала алачак. Алга таба район башлыгы быел илебез Бөек Ватан сугышында җиңүнең 79 еллыгын бәйрәм итүенә тукталды. 1418 көн һәм төн дәвам иткән сугыш масштабы, җимерүләре һәм üzülгән кеше гомерләре саны буенча иң зуры. Һәр гаилә тарихында аның яралы эзе бар. Гадәттәгечә бәйрәмнең төп каһарманнары ветераннар һәм тыл хезмәтчәннәрен зурлау дәвам итә. 6 майдан 8-нә кадәр аларны үз өйләре ишегалларында иҗат коллективлары тәбрикләде. Мне тоже выпала честь лично поздравить нескольких наших ветеранов. Рад, что они в бодром здравии. Шәхсән миңа берничә ветеранны котлау бәхете тиде. Аларның сәламәт, күтәренке кәефтә булуларын күрүемә шатландым. Алар җиңүче буын, шул тикле сынау узган батырлыкларны онытырга хакыбыз юк. Через невероятные испытания, и мы ни в коем случае никогда не должны забывать их подвиг.
Олға таба туры эфирға район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Светлана Лаптева кушылды. Ул иртәгәгә планлаштырылган төп чаралар турында сөйләде. Бәйрәм чаралары гадәттәгечә иртәнге 7-дә мәңгелек утка чәчәкләр салудан башланачак. Традицион рәвештә югары уку йортлары, шәһәр урта махсус белем бирү учреждениеләре тәрбияләнүчеләре, шулай ук бөтен Россия юн армия хәрәкәте парады узачак. Аннары төп сәхнәдә бәйрәм концерты башлана һәм тантаналы чараның төп бүлеге булып Синшәп проекты җиңүчесе Диана Анкудинова чыгыш ясаячак. Барлык чараларда башкарма комитет һәм Татнефть компаниясе ярдәме белән узачак. Бәйрәм калабызның 10 мәдәни мәйданчыгында үтәчәк. Бу драма театры алды һәм артындагы мәйданчыклар, Яшьләр үзәге, Каракүз скверы, Югары нефть мәктәбе территориясе, 8 миля спорт клубы, Островский урамындагы элеккеге сәнгать мәктәбендә халкыбыз каһарманлыгына багышланган музей экспозициясе һәм фронт концерты оештырылачак. 17 сәгатьтә Ленин мәйданында кичке программа башланачак. 19 сәгатьтә 1 минутлык тынлык акциясе узачак. Быел республикабыз территориясендә бәйрәм салютлары булмаячак. Без җыр белән җиңдек дошманны. Азнакайда шушы исем астында сугыш җырларыннан төзелгән әдәби музыкаль чара узды. Анда район җитәкчелеге, ветераннар, сугыш җыры балалары, мәктәп укучылары катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллина сюжетында. Шәһәрнең балалар иҗаты үзәгендә кунакларны хәрби киемнәрдән киенгән укучылар каршы алды. Биредә шулай ук сугыш җырын чагылдырган музей экспонатларыннан күргәзмәләр дә эшләнгән иде. Сәхнәдә Бөек Ватан сугышы вакытында иҗат ителгән, сугышчыларга җиңүгә көч биргән җырлар яңгырады. Бөек җиңүнең 79 еллыгына багышлап үткәрелгән чарада катнашучыларны җырларның язылу тарихы белән таныштырдылар. Сәхнә түреннән татар һәм рус композиторлары иҗат иткән 20 әсәр тәкъдим ителде. Аларның кайберләре сәхнәләштереп тә күрсәтелде. Бу балалар белән үзара бәйләнешне ныгыта торган, аларның сугыш еллары турындагы, ул чордагы җырларның мәгънәле булулары турындагы уйларын, аларны уйландыра торган җырлар булды. Һәрберсенең иштәлеге аңлатылды, язылу тарихы күрсәтелде. Бик яратып карадык, бик мәгънәле һәм бик кирәкле чара булды бу. Залдагы кул чапуларга карап, балаларның шулай итеп, матур итеп бәйрәмне, концерттагы җырларны тыңлап утыруларына карап, бәйрәм удалса дип әйтергә кирәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда райондагы бүгенге көндә исән сау булган бердән-бер Бөек Ватан сугышы ветераны Гайнулла Әюповны җиңүнең 79 еллыгы белән кутладылар. Районның мактаулы гражданины 100 яшәр Гайнулла ага Бөек Ватан сугышын башыннан ахырына кадәр үтеп, илгә җиңү алып кайта. Ефрейтор була, күп кенә медальләргә ия. 103 яшьлек Гайнулла ага Әюпов Берлинга кадәр барып җиткән. Җиңүне шунда каршылаган кыю батыр фронтовик. Азнакайлылар бердән-бер сугыш ветеранына һәрчак зур хөрмәт күрсәтәләр. Бу юлы да фронтовик сугыш ветеранын район советы аппараты җитәкчесе Айдар Халиуллин котлап, иң җылы изге теләкләрен җиткерде. Тәрҗәдән генә карап булса да торырсың, яме? Барыбер алып киләбез, балалар менә алар әзерләнәләр. 9 майга парадка матур иттереп, безнең хөрмәтле ветераныбызга үзләренең Гайнулла Әюпов бүгенге яшьләр, балалар өчен зур үрнәк булып тора. Очрашуларда ул аларга ватанны яратырга, аны сакларга кирәк дип үзенең ихлас киңәшләрен биреп, сугыш еллары хатирәләрен искә ала. Язлар килгән саен дөнья яңара дип җырлар җырларда да. Бүген Азнакай шәһәренең нефтьчеләр урамында зур бәйрәм тантанасы уза. Гайнулла Әюпов яшәгән йорт янында аңа зур ихтирам күрсәтелә. Мәктәп укучылары сафка тезелеп үттеләр. Азнакайлылар ветеранга сәламнәрен, рәхмәтләрен җиткерделәр. Күңелле чыгышларын бүләк иттеләр.
Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 79-нчы җиңү язына Луч телекомпаниясе сугыш белән сугарылган юллар исемле иҗади бәйге уздырды. Нәтиҗәләре инде билгеле. Сүз Ләйсән Галиевага. Бөек ватан сугышы. Ул елларда каләмдә сугыш коралына тиңләштерелә. Шигърият сугышның беренче көннәреннән үк хәрби шинель кия. Сугыш чоры шигырьләре аша без тагын бер тапкыр 1418 көн һәм төн дәвам иткән аягсыз сугышта яу кырында ятып калган 27 миллионнан артык ватандашыбыз гомере бәрабәренә яулаган җиңү хакында хәтер яшәтергә омтылабыз. Кайттым сиңа, дускай, аяксыз дип, каршылама мине күрсенеп. Намус бүтін, йөрәк керсез кайтты. Шул түгелме иң зур кешелек? Катнашучылар арасында өлкән буын вәкилләре, тол хезмәтчәннәре, сугыш чоры балалары, бүген лаеклы ялда булучы апый-апалар гына түгел, балалар да. Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар, елмаеп хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Мин сайладым шул шигырьне, чөнки шул шигырь белән бик күп конкурсларда катнаштым. Минем укытучым бик күп конкурсларга да җибәрә. Кайгына җибәрәсе килми, аның киләсе елга да катнашачакмын бу конкурста. Бәйгегә әзерлекне алар билгеләнгән көнгә кадәр үк башлаганнар. Шигырьләрне өйрәнеп кенә калмыйча, дикция артында эшләп, сөйләмнең интонацион аңлаешлыгын камилләштерәләр, театр нечкәлекләрен кулланырга өйрәнәләр. Бу конкурста кемдер җиңелергә тиеш. Әмма бу җиңелү дип әйтмәс идем. Без һәрберсен карадык һәм аларның инде экранга чыгулары бу үзе бер зур җиңү. Шуңа күрә мин аларга шиксез рәхмәтемне җиткерәм һәм дәвам итсеннәр иде. Менә бу шигырь укуларны әдәбияткә, мәдәнияткә юлларын югалтмасыннар иде. Җиңүчеләрнең исемнәре инде билгеле. Алар белән без сезне иртәгә көндезге сәгать 2-дә 9 май бәйрәменә багышланган телевизион концерт кичәсендә таныштырырбыз. Күрми калмагыз. Дипломом первой степени награждается Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.